Хәзерге вакытта без Казанның магистраль һәм тынычлык урамнары киселешендә. Урам тынычлык дип аталса да, чынлыкта бу бик тынгысыз юл кичүләренең берсе. Эш шунда ки, Казаннан М7 трассасына чыгучы машина йөртүчеләр нәкъ менә әлеге юлны сайлый. Ә монда җәяүләр бик күп йөри. Алар исә машина йөртүчеләр безне үткәрми дип зарлана. Гәрчә монда җәяүләр өчен юл кичүе булса да, әлеге мәсьәләне хәл итү өчен менә шушы урынга светофор урнаштырырга җыйналар. Якын тирәдә 3 мәктәп бар. Яңа светофор куелгач, аның белән җәяүләр, шул исәптән балалар үзләре идарә итәчәк. Төймәгә баскач, машиналар өчен кызыл яна торган була. Гөлфия Гыйниятуллина 3 бала әнисе. Монда светофорны күптән көтәләр. Юл чатында кеше бәрдергәннәр дә булды ди. Ярты юлны чыккан очракта да машиналар бик кызу килгән вакытта юлны бирмиләр. Балаларга да куркыныч, тем более балалар менә бу якка бик күп йөриләр мәктәпкә. Менә шушы запахны 4 тапкыр ясадылар инде. Үткән ел 2 тапкыр, быел 2 тапкыр. Магистральный урамына машина бик зур скорость белән килеп, менә шунда эченә килеп керә машина. Күпләр машина килгәнне күрми дә кала, чөнки кискен бурылыш. Алай-болай кешеләксә кешенең дә өстенә чыгалар. Шул хәтле куркыныч. Кайберләре куалар, кайберләренә бик тиз узып китәргә кирәк. Кемдер көтеп тора, элеккеге сабырлылык юк кешедә хәзер. Бик ашыгып йөриләр, бик нык чабалар, кагыйдәләрне үтәмиләр. Юлдан чыгучылар да карамыйлар, алар телефонга караганнар, хәзер бигрәк тә күп. Бүген Казанның эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә юл иминлеге төп тема иде. Ярты елда башкаладагы аварияларда 662 кеше тән җәрәхәтләре алган, 16 кешенең гомере өзелгән. Рөстәм Гафаров бүген булган аварияны гыйбрәт дип китерде. Юлда чокыр булу сәбәпле автобус идарәне югалта һәм баганага бәрелә. Наша с вами задача не только... Юлның иминлеге өчен аның тигез булуы гына җитми, тиешле билгеләр, инфраструктура кирәк. Машина йөртүчеләр дә, җәяүләр дә аны төгәл үтәргә тиеш. Социаль учреждениелар янында иминлекне арттырырга кирәк. Мин район башлыкларына мөрәҗәгать итәм. Кайда нәрсә эшләргә кирәклеген беләсез. Башкалада авария еш була торган 71 урын ачыкланган. Ямашев, Җиңү проспектлары, Себер, Оренбург тракты һәм Чистай урамы. Как показывает статистика ГИБДД, авария килеп чыгу куркынышы булган 71 урынның 58-дә эш төгәлләнде инде. Юхиди мәгълүматы буенча иминлек таләпләре үтәлгән, кисәтү билгеләре куелган урыннарда һәлакәтләр азрак була. Башкала юлларындагы иминлекне тәэмин итү өчен быел 150 миллион сум акча бүленгән. 1500 юл билгесе урнаштырыла, 35 светофор куела. Физик мөмкинлеге чикле кешеләр өчен тавыш биреп торучы 40 җайланма сатып алганнар. Эшләр уку елы башланганчы төгәлләнергә тиеш. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.